Дуслар, хәерле көннәр. Көз җитүгә, кай берәүләрнең тамаклары авырта башлый, йиткерә башлыйбыз. Шуның өчен бер ысул күрсәтәм мин сезгә. Даруларны алганчы шул ысулны кулланып карагыз әле. Бәлки булышыр. Моның өчен безгә һәрбер өйдә булган тоз, чәй содасы һәм йод кирәк булыр. Стаканга чәй содасы салабыз. Тоз. Һәм дә инде берничә тамчы йод. Әз генә шулай. Һәм җылы су салып, болгатабыз. Һәм менә шул раствор белән көнгә 3 яки 5 тапкыр тамагыбызны чайкыйбыз. Исән булыгыз, авырмагыз, яме?